Әфганистан һәм Чечня җирендә үткән кан коюш илебез тарихына бик күп аналарның күз яше һәм туган төягеннән еракта ятып калган егетләрнең каны белән язылган. Тыныч тормышта илен сакларга китеп, үлем белән күзгә күз очрашкан 18-20 яшьлек егетләрнең язмышы ул. Локаль конфликтлар дип аталса да, илебез киңлекләрендә бу сугышлардан читтә калган бер генә авыл һәм шәһәрдә юк. Тилекей авылыннан Илгиз Гасимов гаиләсендә төпчек ул була. Мәктәпне тамамлагач Илгиз әнисенә хезмәт итәргә барам дигән карарын җиткерә. Чөнки батыр егет хәрби булырга һәм югары дәрәҗәләргә кадәр хезмәт итәргә хыяллана. Ләкин аянычлы язмыш бүтән борылыш ала шул. Ул бары тик мәктәптә генә белем алырга өлгерә. Тик 2 дистә ел гына гомер кичереп калып, тормышның асылын да татымыйча, хәрби хезмәткә алынып, спецназда булганда сержант исемендә Чечня җирендә башын сала. Улым бик акыллы булды, бик тырыш булды. Гелбешлегә генә укыды. Спортны нык яратты. Аның жакта ярата кеше булмагандыр. 4 школаны ергенекен күтәреп китте. Ул йөзү буенча да алдыңгы булды, ярыш буенча да нече күтәргән инде. Әйтелмәдем. Абыйтасы. Барысы буенча да нитте. Өлгәртте. Ярышларда, олимпиадаларда гел бишлеген алып кайтты, җиңеп кайтты. Туймада да иң алакын иткән экзамен бирер вакыты иткәч, физик, түгел математикадан, алгебрадан экзамен бирер алдын 3 көн алдан кайтты. Беренче урынны алып, туймада да ярышта. Бик акыллы булды улым. Һәр вакыт әнкәй миңа киңәш бер дип сорый торган иде. Чечняга киткәндә генә балам киңәшче була алмый. Монда минем бер рөхсәтем юк дидем. Монда урын таба алмады ул. Үзе теләгән. Әнкәй Алтайга гына барып кайтам диде. Ул кайтканда әтисе армиядан кайтканда әтисе генә әнкәй син миңа квартира алып бирелмәйсең, ис алып бирелмәйсең диде. Бер генә барып кайтам диде. Алтайга гына дип киткән диде. Күптән түгел Илгиз гомер кичергән йортның диварына аның истәлегенә тактаташ урнаштырылды. Шундый ук чара Андреевка авылы җирлегендә узды. Биредә Чечня Республикасында Койнар ноктада 2000 елның гыйнварында гомере өзелгән якташыбыз Марат Ивановның да истәлегенә тактаташ куелды. Маратның тормыш юлы да бик кыска. 1996 елны Русия Федерациясе кораллы көчләре сафларына алынып, 2 елдан туган ягына әйләнеп кайта. 1999 елның октябреннән контракт буенча хәрби хезмәтен дәвам итә. Ни кызганыч, 3 айда тулмый Чечен Республикасы территориясендә хәрби бурычын үтәгәндә һәлак була. Минем улымны шулай зурлап, искә алганнары өчен мин барыгызга да бик зур рәхмәтемне белдерәм. Сезгә барыгызга да кырыштай сәламәтлек, озын гомер, эшегездә, тормышыгызда яңадан-яңа зур уңышларга ирешүегезне. Күк йөзе аяз булсын, тыныч булсын, барыбыз да сәламәт булайык, ширләмәйек. Яшьләргә инде, яшь җегетләр армиядан курыкмасыннар, исән-сау әйләнеп кайтсыннар. Аналарның күз яшы түгелмәсен,
Митингта Дүртеле һәм Илеш районнары хәрби комиссары Илгиз Баһаутдинов, Русия ДАСАФ җирле бүлекчәсе рәисе Рәсиф Шәйхәйдаров, сугышчан туганлык Илеш районы бүлекчәсе җитәкчесе Флорис Нурлыгаянов һәм аның агзалары, Исанбай һәм Андреевка авыл совет авыл биләмәләре башлыклары Фәгыйҗан Зарипов һәм Әсхәт Закиров, геройларның әниләре Хәлимә Гасимова, Мөршидә Иванова, туганнары, дуслары, мәктәп укучылары һәм авыл халкы катнашты. Сегодня и знаменательный день, но его знаменателем назвать тяжело, больше день памяти и скорби. К сожалению, наши ребята, защищая наш конституционный порядок, строй, в том числе вот и Марат, сложили голову свою, честно отдавая свой воинский долг. Он осознанно выбрал военную службу по контракту, не обсуждая, я хочу там служить, не хочу. Раз был приказ, он выполнял этот приказ, и при выполнении боевого задания, к сожалению, получил смертельное ранение в голову и пал смертью храбрых, за что был посмертно награжден орденом мужества. Вот у нас год от года, к сожалению, все меньше и меньше ветеранов Великой Отечественной войны становится. Ихние преемники как раз вот воины-афганцы, воины-чеченцы, которые переняли эту традицию, что нужно защищать свою страну, свою родину. И некоторые даже не пожалели своей жизни. Мы все помним, и свежо в памяти, что творили эти нелюди, которые сперва обосновались там в Чеченской республике, потихоньку потом свои щупальца по всей стране раскидывали. Вы помните трагедию в Беслане, когда они захватили школу? Помните трагедию на Дубровке? Для них ничего святого не было. Ни женщин, ни детей. Они убивали всех подряд ради вот своей идеи ваххабизма. И вот молодые ребята, проходя службу и исполняя свой долг, погибли, показывая пример, как нужно на свою страну, родину защищать. Они были молодые, они тоже любили свою страну, хотели жить. Но судьба распорядилась вот так. Поэтому наша с вами цель, задача помнить их всегда. Пока о них мы помним, они всегда живы в наших сердцах. От молодого поколения я тоже хочу обратиться, чтобы вы меньше смотрели по телевизору всякую ерунду, а росли истинными защитниками, патриотами. Может быть, не все вы будете служить в армии, но вы все должны быть патриотами своей страны. Кто-то на Ниве, скажем так, кто-то врачом будет заслуженным, спасать людей также, кто-то будет хлеб растить. Это тоже своего рода патриотизм. Ну и все вы должны быть готовы к службе в армии и защищать свою страну, свою родину. И гордиться своими земляками, которые, несмотря ни на что, выполнили свой воинский долг. И мы должны их помнить и чтить. Чараларда катнашучылар Илгиз Гасимовны, Марат Ивановны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм аларның һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.